Бүгін жымға 19 апрель эфирда Соба Дулқынары телевидениесі. Атна информацион студиясында сізді мен Райля Ғалявені сәлемлейм. Хайырлы кеш, исәнмісіз? Бүгін біздің программада. Бұл якшәмбіде жерлі үз идарә күні бәйрәм ителә. Аны хакимият йортында эшләүчеләр билгели. Яз жетті, егенче механизаторлар старт сызығында шәшуне көтәләр. 178 ел элек салынган бина бүген дә халыкка хезмәт итә. Собаның Җәмик мәчете районның Олпат архитектура һәйкәле. Хәзер барсы турында да тулырак. Бу якшәмбедә, ягъни 21 апрельдә муниципаль хезмәткәрләр һөнәри бәйрәмнәрен җирле үз идарә көнен билгеләп үтә. Шушы көндә без муниципаль берәмлекләр җитәкчеләрен, вәкаләтле органнар депутатларын, барлык хезмәткәрләрне олылыйбыз. Ә бүгенге чыгарылышыбызда без аларның үзләре, эш урыннары белән таныштырырбыз. Сюжетка күз салыйк. Бойлар Собасы үзәгендәге бу бина барыбызга да таныш. Иң матур, төзек, мәхәббәт йортларының берсе ул. Елның теләсә кайсы фасылында аның янәшәсендә гүзәллек тантана итә. Район халкының олысы кешесе бирегә йомышы төшеп килә. Нәкъ менә шушында теләсә кайсы тормышчан сорауга җавап табыла. Төрле катлаулы мәсьәләләргә чишелеш юллары ачыла. Беренчедән анда район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов утыра. Һәм аның кул астындагы көчле команда эшли. Җыйнап кына әйткәндә, Соба районының хакимият йорты бу. Шушы бинада хезмәт куючылар, муниципаль хезмәткәрләр 21 апрель көнне үзләренең һөнәри бәйрәмнәре җирле үз идарә көнен билгеләп үтә. Район башлыгы, аның урынбасарлары, башкарма комитет, бүлек җитәкчеләре һәр көнне иртән яңа көнгә план билгелиләр һәм шул юнәлештә үз эшләрен алып баралар. Собаның яшәеше, социаль-икътисади көн күреше турыдан-туры аларга барып тоташа. Бу җитәкчеләрнең һәр кайсы оста оештыручы да, психолог да, әңгәмәче, идарәче дә. Бердәм, бер команда булып алар район тормышын көйләп алып баралар. Бу район советының оештыру бүлеге. Рәис Нургали улының барлык эшлекле документлары шушы бүлек аркылы үтә. Көндәлек 20, 25, 30, кай көннәрдә 35 хаткыра Рәис Нургалиевичның исеменә. Шуны үтәү срокларын контрольдә тоту, теркәү һәм башка төрле эшләр башкарабыз. Бу юнәлештә эшләүче тагын бер бүлек башкарма комитетка карый. Алар башкарма комитет җитәкчесенең карарларын, хатларын җаваплап, тиешле урынга җиткерәләр. Соңгы елларда хакимияттә район башлыгы Рәис Миннехановның уң куллары булып эшләүчеләр, җаваплы постлар тулысынча яңарды. Югары белемле, акыллы, алдынгы карашлы, заман белән бер адымда атлаучы яшьләр килде. Ни гаҗәп, аларның барысы да Марат атлы булып чыкты. Башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов, аның урынбасарлары Марат Кәримов, Марат Бахманов, информатизация бүлеге җитәкчесе Марат Захидуллин. Шушы егетләргә без зур өметләр баглыйбыз. Хакимияттә зур акчалар әйләнә. Гади халык теленнән ул шулай яңгырый. Чыннан да бюджет керемнәре, чыгымнары монда санала. Аларның дөрес тотылышы өчен исәп-хисап палатасы рәисе Гөлчәчәк Хуҗина җавап бирә. Ул районның бюджет оешмаларында бюджет акчаларының максатчан тотылышын тикшерә. Җир һәм мөлкәти мөнәсәбәтләр палатасына йомышы төшкәннәрдә хакимият йортына килә. Яңа йорт урыннары, биналар салуга рөхсәтләрдә архитектор кулы аша үтә. Статистика бүлеге җан исәбе алучырында гына түгел, ел әйләнә хезмәттә. Аларның без белмәгән исәп, санау эшләре дә бар бит әле. Соба муниципаль район советының юридик бүлеге административ комиссия эшләрен алып бара. Юридик һәм физик затларга төрле штрафлар, кисәтүләр дә бу бүлек исеменнән килә. Районның архив документлары да шушы бинада саклана. Әмінә ЗАГС бүлеге яңа бинада эшли. Бүгенге көндә 20 авыл җирлеген берләштергән Соба муниципаль районында халык мәнфәгатьләрен кайгырту иң беренче планга куела. Җирле үз идарә халыкка иң якын торган хакимият структурасы һәм аның кешеләр белән дөрес мөнәсәбәте тулаем җәмгыятьнең кәефенә дә уңай йогынты ясый. Авыл халкын борчучы барлык проблемаларда җирле хакимияттә хәл ителергә тиеш. Авылларны төзекләндерү, сугыш һәм хезмәт ветераннары, ярдәмгә мохтаҗ гаиләләр турында кайгырту, социаль әһәмияттәге мәсьәләләрнең үз вакытында хәл ителүе эшчәнлеккә бәя куя. Җирле үз идарә органнары хезмәткәрләренең һөнәри осталыгы, тәҗрибәсе, хезмәтен җаваплылык тоеп башкаруы. Коллектив нәкъ менә шушы хезмәткәрләре белән горурлана.
эшен югары бәйли. Ветераннарын да олылый. Аларның тәҗрибәсе үрнәгендә бүген эшен югары биеклектә оештырып алып бара. Hürmetli televizyon karşılar, kadirli veteranlarımız, ruhsat ettiğinizden şuşa hüneri beylemimiz, Özü idare organlarında işlevçi hizmetkarlar günü bilen təbrik eterge, sizge isenlik, sağlık, simiyalarınızda tigizlik, bəxit, hem zor uğuşlar dilep kalırga. Bizim özü idare organlarında indi hayranla hizmetkarlar işli, onlar %4 sonu bilen beylep duralar bugün günde. Bütünüsü de namus bilen dürüst ettirip, tertipli şuşa sabah halkına hizmet koyalar. Alarga bütün işinde şuşu hizmetleri için büyük zor rahmetlerimi bildirem. Ayında hürmetli veteranlar, biz sizinle bilen kulga kul uzak yıllar tutunuşup işledik. Hazır siz bugün günde layıklı yolda. Elbette siz barabir de bizni unutmayısınız. Biz sizin bilen aktif kengişip, yaşap durabız. Sizge şu layık turmuşunuzu devam etirge. Исәнлек, саулыкта, муллыкта яшәвегезне теләп калам. Саба районы муниципаль хезмәткәрләре эштәгенә түгел, спортта да сынатмый. Алар ел әйләнә үз юнәлешләре буенча төрле бәйгеләрдә катнашып, райондан яклый. Менә бүген дә май аенда буласы республика спартакиадасына әзерләнәләр. Без хөкүмәт эше белән бер рәттән спорт белән бик күп шөгыльләнәбез. Безнең район җитәкчелеге бик күп әһәмият бирә спорт белән шөгыльләнүгә. Муниципальный командада 50-гә якын кеше катнаша. 8 төр спорт төре бар анда. Ел сайын беренчелекне алып килә район. Республика күләмендә. Без моңа бик шат. Без гел тонуста торабыз. Төрле һөнәр иясе булырга мөмкин, әмма иң авыры халык белән эшли торганы. Кешеләрне тыңлау, борчылган мәсьәләләрен шишу зур сабырлык, тырышлык таләп итә. Муниципаль хезмәткәрләрнең дәүләт хезмәте бик җаваплы эш. Һәм монда хезмәт куючылар моны аңлаган хәлдә үз эшләрен оештырып алып баралар. Һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан без муниципаль хезмәткәрләргә һәм ветераннарга котлау сүзләребезне җиткерәбез. Җирле үзидарә органнарындагы эшчәнлекләрендә уңышлар, матур башлангычлар, сәламәтлек, бәхет телибез. Бу көннәрдә игенче механизатор авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре уйлары белән басу кырда. Шәчү эшен башлап җибәрү өчен алар җирдә яткан карларның ире бетеп туфракның әзер булуын көтә. Җаваплыгы шикләнгән Туган як җәмгыятендә елның иң мөһим эшенә әзерлек барышы белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Алтын кулы белән икмәк үстерүче җир кешесенең дулкынлануы йөзенә чыккан. Бу елның иң җаваплы чоры. Алда сынат бише үз вакытында чәчү эшен башлап тамамлау бурычы тора. Ни дисәң дә, язның бер көне ел туйдыра бит. Безнең Туган як җәмгыятендә бүген инде 4110 гектар чәчү җирләре бар. Сөрү җирләре, шуның эчендә инде без 655 гектар кызык утырла чәчеп калдыра алдык узган ел. Шулай ук 988 гектар күп еллык үләннәр игеләбез дә. Быелгы соннарга килгәндә инде барлыгы чәчү планлаштырыла яңадан 2400 гектардан артык җирдә язгы культураларны чәчәргә, 800 гектар арпа, 200 гектар борчак культурасы, шулай 300 гектар будай, кукурузаны инде без бер төпкә 100 гектар чәчәргә планлаштырабыз. 300 гектардан артыграк инде бер еллык үләннәр чәчәргә планлаштырып торабыз. Техникалар килгәндә бүген автомат техникалар ремонттан чыгып беттеләр. Бер-ике позиция бар, алар инде шушы бер икенә чыгып бетә торган механизаторлар белән безнең тәэмин ителеш начар дип әйтмәс идем. Яшьгитләр дә бар, тракторларга утырдылар быел елда, узган елларда да. Ашламалар инде безнең автомат тупланып бетте. Яңадан әзер күпмедер өстән ашламалар алып керәсе бар. Туган як җәмгыятендә тимер атларны әзерлек сызыгына бастырганнар. Техника белән тәэмин ителеш канәгатьләнерлек. Районыбызның Нырты Юлбат Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы һәм әлеге җәмгыятькә яңа К742 тракторлар кайтартылган. ПК 1080 культиватор белән Юлбат җәмгыятендә эшләячәкләр. Нәкыйб Маликов 40 елдан артык гомерен авыл хуҗалыгы тармагына багышлаган. Техника ремонтында ул алыштыргысыз белгеч. Tarma agregatında remontlanıp koyulduğuna koyu basığa da çıktı. Nişe agregatı, onlar da şeşi agregatı işte nite remontlanıp koyuldu. Tabii kultivatörün agregatları ülke
2 агрегат, аннары копиялар ремонтланды. Алар әзірейді барса да, осыға шағырға бүгін керек екенін шығып кетті. Неше КамАЗ техника қызбар нәмді машина бар? 7 КамАЗ бар бізде. Onları işe iki bu pisatri maşinası var. Bir benzavuz. Техника парка билемәсендә 46-га 12 квадрат метрлы майданда яңа ремонт остаханәсе төзелеп килә. Аны җәйгә тапшырган ниятлиләр. Симәнә сакланучы складлар да яңа. Юлларда асфальт. Эшчеләр һәм биредә 15 ел хезмәт куючы ындыр табагы мөдире Рафил Әхмәтов элеккеге сыман саз, пычрак йырып керәсе юк дип сөенә. Менә мин кергәндә әле бу амбарларда иске амбарлар иде. Анда эшләүләре менә хезмәткәрләргә эшләүләре авыр иде. Улардан агрегатларны күчерәйдек күтәреп, нәһә шушы җитәкчеләребезнең ярдәме белән шушы елларда безнең инде хезмәтләребез күпкә җиңеләйде. Менә ашлык саклау 2 амбар төзелде. Шу соңгы 2 елда 2 арышный склад төзелде. Менә шушы складларда без симәнәләребезне саклыйбыз. Бу инде шушы кызыйста эшкәртелеп эшләнгән эшкәртелгән симәнәләрнең саклану өчен бик уңайлы складлар. Монда инде безнең дымлылык юк дәрәҗәсендә юк. Әлеге складта 347 тонна арпа, 69 тонна борчак симәнәсе саклана. Күршедә генә 100 тонна сылы, 157 тонна будай симәнәсе бар. Хуҗалыклар күбрәк югары репродукцияле PR1, PR2, PR3, элита, супер элита сортлары белән эшли ди районның баш агрономы Ринат Нигъмәтҗанов. Район буенча чәчүлек җирләре 52100 гектар майданны тәшкил итә. Районда симәнәләр килгәндә барлык хуҗалыклардан симәр белән тәэмин ителгән дип әйтергә була. Безнең республикадан куелган план буенча 57 мең сетнер симән әзерләнергә тиеш. Безнең районда 90 мең сетнер итеп әзерләнде һәм 140% тәшкил итә әзерләнү симәнә белән барлык симәр дә җитәрлек. Симәр әйбәт сакланды, хуш кенә дип әйтергә була. Бөтенесе дә анализларга бирелде. Менә әле Россельхозцентрдан фитоанализга биреп симәне тикшерттеләр. Анда инде симәләрнең авыртуларын гөмбә белән авыртамы, нинди авыртулар бар, шуларның бөтенесе күренә инде. Һәм нинди препарат белән эшкәртергә күренә инде симәләрне. Безнең инде симәләргә килгәндә иң безнең авыртуларга күбрәк агы белән эшкәртә торган культуралар булып бара инде арпа симәнәсе. Безгә химик препарат белән эшкәртергә кирәк була. Будай һәм арпа симәләргә килгәндә аларга инде биологик препарат белән эшкәртергә була. Анда үзенең критерияларына килгәндә инде шуңа күрә безнең хуҗалыкларда агы машиналарын бөтенесен сызыкка китереп ремонтлап бетерделәр. Медосмотрлар узып бетерделәр инде. Бу спецодеждалар бирелде. Химик защита препаратлары бөтенесе киемнәр. Һәм бүгенге көндә көн җылынган көтәләр хуҗалыклар барсыдаган. Агылар бүгенге көндә заявка бирелгән, кайтартылачак. Алар инде Казанга кайткан, кирәк вакытта гына кайта торган була. Чөнки безнең райондагы агыны сакларга урын юк. Алар көндәлек кайта бара, тотыла бара дигәндәй. Шулай ук безнең инде әйтәм көннең җылынган көтәр, безгә эшли башларга көннең җылынуы кирәк. Это температура плюсовая температура 15 градус, 20 градус җылы көн кирәк эшләргә. Шулай ук культураларга килгәндә безнең быелгы елда 16 мең зерновой көтелә инде. Бу азимайларны көтмичә. Азимайлар безнең көздән чәчелеп калганы 7800 гектар. Шуның 5600 гектары көзгә арыш, 2000 гектары көзгә будай культурасы һәм 100 гектар третикаль культурасы чәчелеп калганы. Буларның 7800 гектарның 700 гектарын без планлаштырып торабыз. Яшел массага җыеп алырга дип инде. Һәм 7100 гектарын инде бер төккә җыярбыз дип планлаштырып торабыз инде. Һәм язгы культураларга килгәндә инде безнең 16 мең гектар җир язгы культураларга туры килә, бер төрле культураларга. Шуларның 8300 гектар инде безнең арпа культурасы, 4000нән артык будай, 2000 гектар тирәсе
соло көтіләне. Һәм 2100-2200 планштырып тұрабыз, бір культурасын егергенде. Бір каналдан шәйсәң, бір каналдан урарсың ди халык. Быелгы шәшү кампаниясында район буенча 270 трактор, 54 шәшкеш агрегаты, шуларның 14-те 2 механизатор белән шәшү комплексы, 40 СЗ 3-6 традицион агрегат, 70 культиватор, 110 берәмлек тырма агрегаты чыгачак. Узып киткән 2018 ел сабай электр шелтәре өчен айрыша уңышлы, нәтиҗәле булды. Аларның яңа линияләр сузу, ремонт эшләре күп чакрымнар белән исәпләнә. Иң мөһиме энергия ресурсларын саклау, яңа технологияләрне куллану, гел яңалыкка омтылу сабай электр шелтәре коллективының нәтиҗәле эшчәнлек шартлары булып тора. Ә хәзер барысы турында да тулырак Гөлшат Галиякбарова репортажында. Караңгы бүлмәгә килеп керү белән без утны кабызырга ашыгабыз. Чөнки ияләндек инде. Утны тоташтыргычка басу белән безнең бүлмәләргә яктылык һәм җылылык иңе. Алай гына да түгел, тормышыбызда алыштыргысыз әһәмияткә ия булган көнкүреш техникасы да электр шыбыкларыннан йөгерүче энергиядан башка эшкә яраксыз. Заманча техника, предприятиелардагы җиһазлар, шифаханәләрдәге медицина ярдәме күрсәтү аппаратурасы һәм башкалар барысы да электр энергиясе белән эшлиләр. Кыскасы, бүгенге тормышны электр энергиясыннан башка күз алдына да китерү мөмкин түгел. Яхшыга тиз ияләнәсең диләр бит. Бары тик нинди дә булса сәбәпләр аркасында утсыз утырып калганда гына аның тормышыбыздагы әһәмияте һәм кыйммәте турында уйлап куябыз. Саба район электр шелтәре бүгенге көндә 67 кешелек коллективны берләштерә. Хәзерге вакытта Саба электрчылары гомуми озынлыгы 1000 километрдан арткан һава электр линияларына, 6 ярдәмче станцияга, 430 трансформатор пунктына хезмәт күрсәтә. Bundan тыш алар хезмәт күрсәтә торган 10200 физик һәм 539 юридик зат исәпләнә. Энергетикларның төп бурычы аларны һәрчак төзек, кулланучыларның ихтыяҗларына җавап бирерлек хәлдә тоту һәм эшнең сыйфатын яхшырту. Моңа Шелтәр компаниясе генераль директоры Илшат Фәрдиев белән Саба районы башлыгы Рәис Миннехановның энергетика тармагына бердәм теләктәшлеге нәтиҗәсендә ирешелә. 1966 елда нигез салынган Саба подстанциясе 1970 елда район электр шелтәрләре булып үзгәрә. Энергетика ул яңалыклар, заманча технологиялар куллануны таләп итә торган өлкә. Иртәнге планерка белән башланган эш көне төрле участокларда дәвам итә. Махсус техникаларның һәрберсендә белемле, тәҗрибәле һөнәр ияләре эшли. 2018 ел Саба электр шелтәре өчен айрыша уңышлы, нәтиҗәле ел булды. 40 километрда 10 киловольтлы, 20 километрда 0,4 киловольтлы линия, 10 комплектлы подстанция һәм трансформатор пункты ремонтланды. Район үзәге бойлар сабасында 6,9 километрга якын линияны җир астына төшереп, Сабинка яр буен сөкләндерүнең 3нче этабы өчен шартлар булдырылды. Энергия ресурсларын саклау, яңа технологияларны куллану, гел яңалыкка омтылу Саба электр шелтәре коллективының нәтиҗәле эшчәнлек шартлары булып тора. Күп эшләр электр тогын айырмыйча гына башкарылды. Техник тоташтырулар күп булуында әйтеп үтәргә кирәк. 2018 ел төп базаның яңартылуы белән дә истә калды. 2017 ел ахырында башланган ремонт эшләреннән соң Саба электр шелтәре биләмәсе танымаслык булып үзгәрде. Бу эшне Яршалы шәһәренең җаваплылыгы шикләнгән Теплопрогресс җәмгыяте башкарып чыкты. Административ бина реконструкцияләнеп, хезмәткәрләр өчен заман таләпләренә туры килгән шартлар тудырылды. Хезмәткәрләр якты, җылы бүлмәләрдә эшлиләр. Саба электр шелтәренең районда тормышка ашырыла торган проектларда да теләп катнашуын билгеләп үтәргә кирәк. Мәсәлән, 2019-2024 елларда Саба районында гамәлдә булачак Саба балахынәр проект өчен махсус бүлмә җиһазландырып әзерләп куелган. Электр һөнәре белән танышырга килгән балалар биредәге җайланмаларны үз күзләре белән күреп, кайбер эшләрне башкарып та карый алачаклар. Төзекләндерү, яңарту эшләре Саба электр шелтәре биләмәсен танымаслык итеп үзгәртте. Машиналар кую урыны бик кечкенә һәм уңайсыз иде. Бу мәсьәләдә хәл ителде. Барсы 4000 квадрат метр җир асфальтланды. Ә матурлыкны биредә үз куллары белән тудырачаклар. Көннәр җылыткач, фонтаннар эшләячәк, аллы-гөлле чәчәкләр күзне иркәләячәкләр. Менә безнең 66 кешедән торган коллектив, бу коллектив вакытында 2018 елда бик зур эшләр эшләде. Бу әйтергә реконструкция бу гарнизонияларны шәмәрдән төзелде, яңа гараж, бөтен мөмкинлекләре бар, анда эшләгән электромоторларга. И шул вакытта диспетчерда реконструкция узды. Аннан соң менә бу булага сорайсылар, шәмәрдәндә асфальтлар җәеп,
и сабада асырдан маталана эшләр башкара алдык. Biz әйтәсе килә бу эшләгән эшләрнең башы, ул да булса ИСШ, ярдәм генеральный директор, ярдәм итте постоянно Шарнов Иван Павлович, безнең директор. И шуларда сүз дә юк. Менә үзебезнең район руководствосы Рәис Агаевич, менә безнең стройка белән һәрвакытта аралашып торды, ярдәм итте. Сүз дә рәхмәт. Алда көндә дә шулай итеп инфраструктураны үзлексез бирүдә үзебезнең көчебезне барысына куярга тырышабыз. Ремонт эшләре шулай ук Шәмәрдәндәге участокта да алып барылды. Биредәге бина төзелешен һәм тирә-юньне матурлау эшләрендә җаваплылыгы шикләнгән Теплопрогресс җәмгыяте башкарып чыкты. Биредәге участокта 4 электромонтер, 1 мастер, 1 шофер эшли. Энергетикларның һөнәре бик җаваплы. Алар хезмәтенә илебезнең һәр өлкәсе, гомумән безнең яшәешебез бәйле. Иң мөһиме, әлбәттә, эш урынында бәхетсезлек очракларына, аварияларга юл куелмавы. Саба электр шелтәрләрендә профилактик чараларга зур игътибар бирелә. 9 апрель көнне биредә уку-өйрәнүләр булып узды. Диспетчер хезмәтен иң җаваплылардан дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Чөнки район электр шелтәре хезмәткәрләре тарафыннан башкарылырга тиешле бер генә эш тә дежурда торучы диспетчерлардан башка үтми. Тренировка көнендә сценарий буенча трансформаторда гаеп булып ул шартлады, янгын чыкты. Янгын сүндерү машинасы чакырылды. Су басу сәбәпле ул туры юлдан керә алмады. Диспетчер Рөстәм Ягафәров дежурда булып, электромонтерлар белән ул җитәкчелек итте. Вакыйга булган урынга гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Саба янгын части хезмәткәрләре килде. Янгын сүндерүчеләр һәм электрчылар тиз арада эшкә керештеләр. Бу безнең янгынга каршы гына түгел бу тренировкалар. Бу безнең инде ашы нештатный, штаттан тыш ситуациялардан подстанцияларда дефектлар булганда безнең потребительләр утыз калганда, шундый ситуацияларда безнең персонал ничек эшләргә кирәк икәнен без менә шундый тренировкалар үткәреп өйрәнәбез. Бу тренировкалар безнең һәрбер персонал белән кварталга бер үтә, һәрбер кеше кварталга бер үтә. Пожарга каршы үтә торган тренировкалар безнең үтә ярты елга бер. Без систематически менә безнең пожарный часть белән контактта торабыз. Пожары опасный сезон вакытында аларны чакырабыз монда. Ул менә бүгенге үткән тренировка безнең инде в условиях паводка дип аталар русча әйтсәк инде. Сценарий буенча инде әйтеп киткәнчә инде безнең пожарный машина якын юлда менә моннан керәсе, арткы якта безнең капкалар бар. Но анда су басу сәбәпле әйләнеп үтеп бу яктан кирде инде. Шушы тренировкалар безнең оператив персоналга шушы менә бүгенге тренировкада күренгәнчә 1670 кеше безнең условно рәвештә, шартлы рәвештә дип әйтәм инде. 30 калды и без аны безнең персонал аны 40 минут эчендә аларга ут бирде и аннан соң янгынны ликвидировать итте. 40 минут эчендә булды бу. 1670 кеше кабатлап әйтәм инде. Менә шуны. Шушыларны реальный ситуациядә булмасын өчен булган шартларда да максимально тизрәк ликвидировать өчен менә шуны тренировкалар үтә инде безнең. Соңыннан бу ситуациядә һәркемнең эшчәнлегенә бәя бирелде. Профилактика, өйрәнү ул һәрвакыт файдага гына. Дөньяда иң кадерлесе кеше гомере. Шуңа күрә мондый өйрәнүләр биредә даими рәвештә тормышка яраклаштырылган төрле сценарийлар буенча үтә. Соңыннан алабуга электр шелтәреннән килгән белгечләр белән ситуациягә бәя бирелде. Һәр хезмәткәрнең эшчәнлеге анализланды. Данная тренировка проводится для того, чтобы выявить, как в экстремальных ситуациях справится оперативный персонал Сабинского РЭСа, пожарное подразделение и лица, которые работают непосредственно
поблизости либо подрядная организация, либо работники этого РЭСа на данном участке. Тренировка у нас была совмещенная, значит, проводили мы ее с учетом пожарных подразделений в условиях паводка. То есть у нас было усложнение данной тренировки в связи с паводковым состоянием, ухудшением паводкового состояния на территории подстанции. Значит, в целом тренировка прошла успешно. Как отметили пожарные подразделения, нужно почаще проводить нам совместные тренировки с реальным выездом машины, пожарной команды, с реальным допуском пожарной команды. Делать это не на бумаге, а на территории данных подстанций. В Сабинском районе это 5 подстанций. Желательно и нужно проехать и пожарным подразделениям, и работникам Сабинского РЭСа по всем этим подстанциям, проиграть на каждой подстанции каждому оперативному работнику. Недостатки были в части допуска персонала пожарного подразделения. Ну, таких серьезных замечаний нет. Ликвидировали пожар и запитали секцию шин, запитали население в течение 40 минут. Аннары иранүләр административ бинага күчте. Тревога сигналы берилгәч, бина эчендәге кешеләрне эвакуациялау оештырылды. Бу эшне оешкан төстә башкарып чыгу мөмкин булды. Хезмәтне саклау мәсьәләләрен тиешле дәрәҗәдә хәл иткәндә вак-төякләр була алмый. Саба электр шелтәрендә дә бу шулай. Электрик, монтерлар, махсус техникада эшләүчеләр, диспетчерлар сезонга ярашлы рәвештә махсус кием белән тәэмин ителәләр. Тормышыбызга техник прогресс көннән-көн күбрәк үтеп керә. Саба электр шелтәрендә эшләүчеләр дә энергетик өлкәсендәге яңалыклардан артта калмас өчен даими рәвештә белемнәрен арттыралар, имтиханнар тапшыралар. Саба район электр шелтәре хезмәткәрләре өчен 3 елга бер мәртәбә хезмәтне саклау, беренче медицина ярдәме күрсәтү, биеклектә махсус эшләр башкару буенча укулар үткәрелә. Һәр 5 ел сайын квалификация күтәрү буенча укулар каралган. Электр җиһазларын эксплуатацияләгән вакытта хезмәтне саклау, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен белү, персонал белән эшләү, саклык чараларын куллану, производстводагы бәхетсезлек очракларында беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча белемнәрне тикшерүләр булып тора. Яшь хезмәткәрләр эшкә урнашканда приказ нигезендә аңа остаз беркетелә. Буның өчен аның хезмәт хакына 10% өстәмә түләү каралган. Шулай хезмәткәрләрнең сәламәтлеген кайгырту, ялын оештыру буенча да эш башкарыла. Коллективка мен үземнең бик куанып әйтә алам, бик яхшы коллектив туплый алдык. Булмасын ул шушы эш буенча, булмасын спорт буенча, менә Самаватта спорттан футбол буенча район арасында икенче урынга чыктык. Конечно, икенче елга планнар беренче урынга чыгу, конечно, сездә именно бүгенге көндә алып барабыз волейбол командалары. Волейбол командасы тоже нормально наш бүгенге көндә ярышалар. Без барабыз анда Мамалыш шәһәренә, анда үткәреләчәк шушы бәйрәм формасында ук шушы футболда, волейболда biz куанабыз, безнең коллективның сау сәламәт булганына, благоустройство, шу вакытта базаларын төзелүгә, монда һәрбер эшченең куаныш, эшкә куанып киләләр. Мин шулай дип уйлыйм. Эштән куанып кайтып китсеннәр. Потому что шушы хәтер булмасын, алдагы елларда матур итеп эшләргә ясый. Мин әйтер идем, менә бу шушы благоустройствоны матур менә безгә булышты алим. Агачлар утыртырга, менә без аны көздән утырталдык. Нарат агачлары ишул вакытта ситтән кайтартылган агачлар туры утыртык. Әле тагы да үстерәчәкбез, тагы да матур айтабыз инде бу шушы төзелешне. Саба район электр шелтәре коллективында спортны яратучылар эшли дияргә кирәк. Саба электр шелтәре командасы 2018-2019 елларда мини-футбол буенча ярышларның зона этабында беренче, район этабында икенче булды. Саба районы оешмалары арасындагы шаңгы ярышларында монтер Айнур Хадиев 3нче урынны яулады. Әзәйдә үткән Россия шаңгы юлы 2019 ярышында ул 4нче килде. 2019 елда Олабуга электр шелтәренең структур подразделениялары арасындагы шаңгы ярышларында Айнур иң яхшы шаңгычы булып беренче булды. Хатын-кызлар арасында Рамиля Вилданова икенче урынны алды.
2018 елда үткән волейбол ярышларында Саба электр шелтәре командасы зона этабында 2нче урында иде. Әлеге нәтиҗәләр артында көндәлек тырыш хезмәт һәм тренировкалар тора. Шулай итеп, Саба район электр шелтәре бүгенге көндә тулы куәтле тормыш белән яши, матур күрсәткечләргә ирешә, куелган бурычларны зур җаваплылык белән үтәп килә. Димәк, иләребездә, эш урыннарыбызда һәрвакыт якты булыр. Үзләре өчен хезмәтне саклау кагыйдәләре беренче урында булу эшчәнлекләрен һәрвакыт нәтиҗәле итәр. Кичә халыкара һәйкәлләр һәм истәлекле урыннар көне билгеләп үтелде. Саба районында да горурланып сөйләрлек тарихи әһәмияткә ия һәйкәлләр, урыннар бар. Бүген без сезгә Бойлар Сабасында урнашкан Иман нуры, гыйлем таратучы Саба Җәмигъ мәчете турында сөйләрбез. Саба Җәмигъ мәчетенең тарихы 19 гасырга барып тоташа. 1841 елда Казан сәүдәгәре Габдрашид Юнусов әнисе Җәмиләнең туган авылына бүләк итеп, нәкъ Саба үзәгендә кирпечтән 2 катлы итеп салдыра аны. Проектын тарихи чыганакларда сәүдәгәр Петербург архитекторыннан сөткән дигән мәгълүмат та бар. Ул узган гасырның 30 елларына кадәр безнең төбәктә иң зур бина булуы белән бер рәттән халыкны иманга тартуда олы роль уйнаган. Заман, хакимият үзгәрешләре сәбәпле бай тарихлы мәчетебезнең 1936 елда манарасы киселә. Аннан соң аның беренче каты клуб, икенчесе КПСС райкомының партия кабинеты, китапханә итеп файдаланыла башлый. Бу хакта районыбызда яшәүчеләрнең шактый буын кешесе хәтерли. Мәчетебезнең кирпеч гөмбәзе дә булган. Аны 50нче елларда җылыту өчен утын күп кирәк дигән сылтау белән сүттергәннәр. Бу бина без яшь вакытта яшьләрнең күңел ачу урыны иде. Монда без килә идек инде. Концертлар, театрлар карарга һәм үзебездә концертлар белән чыгыш ясый идек. Сәхнәләре бар иде, зур залы бар иде. Менә шулай булып истә калган. Менә инде 1990 еллардан алып илебезгә шушындай ислам дине җиле исә башлагач, менә шушында хәзер бу бинаны элекке хәленә кайтардылар. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Бу хәзер мәчет ролен үти. Шуннан бирле инде мин монда пенсияга чыкканнан бирле шушы Саба мәчетендә гарәпчә укырга өйрәнеп, аннары Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлап кайтып, шушында мугаллимә булып хезмәт итәм. Шәкертләрем бик күп, әлхәмдүлиллаһи, бик тырышып укыйлар. 3-4 группага бүленеп дәресләр бирәбез инде. Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен, изге Коръән китабын укып хузурланабыз. Вәгазьләр үткәрәбез инде. Вәгазьләр дәресе, мөнәҗәтләр көйләү, төрле дини бәйрәмнәр, Пәйгамбәребезнең туган көнен билгеләп үтү, Мәүлид бәйрәмнәре, Миграж кичәләре, Рәгаиб кичәләре, шундый бәйрәмнәрне шушында мәчеттә үткәрәбез. Шөкер, бүген чыннан да мәчет үз вазифасын үти, дин тотучы халкын үзенә җыя. Узган гасырның 90нчы еллар уртасында гасыр ярымлык тарихы булган иман йортыбыз өр-яңадан реставрацияләнә һәм 1995 елның 6 октябрендә манара күтәрелеп, мәчет дин тотучылар өчен кайтарыла. Соңгы еллар эчендә иман йортына берничә тапкыр капиталь ремонт ясалды. Бүгенге көндә борынгы мәчетебезнең 178 еллык тарихы бар. Бу хакта Саба туган якны өйрәнү музеенда да бай мәгълүматлар тупланган. Гомумән, районыбызда тарихи әһәмияткә ия булган һәйкәлләр, урыннар шактый. Безнең Саба районында мәдәни мирас объектлары җидәү. Шуларның инде безнең төрләренә бүленгәндә караганда археологик, архитектура, тарихи һәйкәлләр. Шулай әйтәсем килә, безнең инде археологик һәйкәлләргә 1332 елгы кабер ташы Эзмә авылындагы, аннан соң безнең Мамалай авыл урыны, элекеге Йылыш авыл урыны, шулай ук безнең авыл хәбәрчесе Закир Юсупов кабере безнең республика тарафыннан саклана. Инде архитектура һәйкәлләргә килгәндә, ул безнең 1841 елда нигез салынган Саба мәчете, 1922 елда нигез салынган Йыбылаштау мәчете, шулай ук 19 гасыргы мәдрәсә бинасы салына. Сатыш авылында. Булар инде бөтенесе менә 7 барлыгы, бөтенесе республика тарафыннан
безнең саклана. Безнең инде муниципаль һәйкәлләребез дә бар. Безнең республика тарафыннан сакланмаса да, район тарафыннан саклана. Без мәсәлән инде Бөек Ватан сугышына багышланган һәйкәлләр, обелискалар, мемориаль такталар, алар инде безнең ел саен без аларга мониторинг ясыйбыз. 55 бүгенге көндә сананың 55 дип санала. Шулай ук безнең тарихи һәйкәлләр бар. Без инде моңа инде әйтә алабыз, тарихи һәйкәлләргә кертәбез. Менә Ленин һәйкәлен кертә алабыз. Шулай бит инде время выбрало нас, монумент һәйкәленә кертә алабыз. Алар инде бик күп безнең менә Дом Ломакина, ул инде безнең инде бүгенге көндә музей, урман музее булып тора. Ул безнең бөтенесе тарихи һәйкәлләргә керә инде безнең. 14-нче гасырга караган менә бу таш та республикабыз тарафыннан сакланучы мәдәни мирас булып исәпләнә. Безнең Саба районы Эзмә авылы территориясендә кырда 1332 елга эпиграфик һәйкәл саклана. Ул безнең инде 14-нче гасырда кешеләр менә безнең Саба районы территориясендә яшәгән дип билгелибез инде. Һәр төбәкнең горурланып сөйләрлек тарихи урыннары, архитектура һәйкәлләре бар. Һәр кайсының үз тарихы, үз язмышы. Без исә туган җиребезнең ерак тарихын күрсәтеп, ут суны, дәһшәтле елларны, заман үзгәрешләрен кичеп килгән мәдәни мирасыбызны, аның тарихын белергә һәм сакларга бурычлы. Сез беләсезме, дөньядагы кайсы спорт түре белән галстук таккан килеш тә шөгыльләнеп була? Бу бильярд. Чыгарылышыбызны шушы ярыштан булган хәбәр белән дәвам итәбез. 12 апрель көнне Сабантуй спорт комплексында бильярд уеннары буенча чираттагы турнирга нәтиҗәләр чыгарылып, бүләкләр тапшыру оештырылды. Күргәнегезчә, районда бөтен шартлары, таләпләре төгәл үтәлгән, мөмкинлекләр булдырылган бильярд залы эшләп килә. Һәм анда буш вакытын мавыктыргыч уенга бирелеп, файдалы үткәрү һәркемгә дә рөхсәт ителә. Рус бильярды буенча турнирлар да әлдән-әле үткәрелеп тора. Аның чираттагысында җитәкчеләр белән бергә бу уенны үз итүчеләр көч сынашты. Ә инде җиңүчеләрне район башлыгы Рәис Миннеханов үзе котлады. Ул аларга Сабантуй спорт комплексы базасында эшләп килүче агачларга баудан үреп тартырылган трассалы паркка сертификатлар тапшырды. Бүгенгә менә шулар, эфирны реклама чыгарылышы дәвам итә. Кабаттан җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.